Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек гүзәл юбилеен Иске Кулатка бистәсендә туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Кузяев Илнар Рөстәм улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән яраткан тормыш иптәше Гөлнара Ринатовна, кызлары Элина һәм Сабина кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген иртә белән салкын кыш көне дә аеруча җылы тоела. Чөнки нәкъ бүген 35 ел элек дөньяга иң яраткан кешебез, кадерлем, син тугансың. 35 яшьтә син әле сөеклебез, баһадирлардай япь-яшь, алыга таба карап, күп максатлар алдыңа куясың. Никадәр хыяллар белән янып яшисең. Күпме генә гаиләң өчен эшләп яшәсәң дә, син безне яратырга, безгә наз бүләк итәргә дә вакыт табасың. Барысы өчен синең алда мең рәхмәтебезне дә әйтәбез. Бел, без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф-хәтәрләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне читләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булсын. Сөенеп, яшин дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син канәгать булсын өчен мин дә барысын да эшләргә риза. Әгәр дә тормыш юлыңны минем белән бәйләвеңә үкенмисең икән, мин тагын да бәхетлерәк булырмын. Картлык көне безгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Үзе килгән бәхет, бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган, бүгенге без бигрәк кадерле. Илнарым белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсә идек гомерне. Бүген аның гади туган көне, 35-ен менә тутыра. Ул бит ирем, дустым, якыным да түр башында әнә утыра. Олы йөрәкле син, синең белән кавыштырды безне язмышлар. Тар сукмактан читкә тайпылмыйча җитәкләшеп барсын тормышлар. Артлы-артлы балаларың туды. Алар синең нәни күчермәң. Синең янәшәңдә бер кайчан да авыр хисләр бүтән кичермәң. Син булганда бер хәзинә кебек, ышанычлы тоям үземне. Адымым да матуррак кебек, курыкмыйча әйтәм сүземне. Гаиләбезнең ныклы терәге син, эшем дип тә янып йөрисең. Кайчак хәтта күбрәк тырышасың, үзеңне бер саклый белмисең. Туган көнең синең котлы булсын, телим сиңа изге теләкләр. Шатлыкта да, борчу килгәндә дә бергә типсен йөрәкләр. Син ир кеше, ике кызыңа да үрнәк булып яшә гомергә. Насыйп булсын безгә балаларның балаларын әле күрергә. Син булганда безнең өебезгә кояш кергән кебек. И рәхәт, синең белән очраштырган өчен язмышыма Илнар мең рәхмәт. Кадерле Илнар Рустамович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җырны якыннарыгыздан бүләк итеп кабул итегез. Мин очраттым сине генә. Бәхетем син, бар канатым, сине генә. Юлларында мин яраттым сине генә. Мәхәббәтем, күз карашым, бары сиңа гына. Сиңа гына бүләк итәм күңелемне, сөюемне. Әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең үзеңне. Сиңа гына бүләк итәм күңелемне, сөюемне. Әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең үзеңне.
senin bilen gene ağırlıkны көтәрермен senin bilen gene Мәхәббәтең жылы йөзең